Илләр, кешеләр язмышында мәңге онытылмаслык вакыйгалар була. Шундыйларның берсе Бөек Ватан сугышы. Быел бөек җиңүгә 75 ел тулды. Алдагы видео язмабыз да безгә җиңүне якынайткан Бөек Ватан сугышы ветераны. Бүгенге көндә Әгерҗе районының Кырында авылында яшәп гомер итүче, тиздән 100 яшен тутыручы Менәвәрә Яхина турында. Аның белән туган ягында коллегам Чулпан Әмири очрашып, үткәннәрне барлап кайтты. Быел Бөек Ватан сугышы тамамлануга да 75 ел тулды. Әмма аның дәһшәте һәрбер гаиләгә кагылды. Хөрмәтле сугыш, тыл ветераннарыбызның саны да елдан-ел кими бара. Ә бит алар сугыш дигән ачы хәсрәтнең фаҗигасын туганнан ук тоеп, үз күзләре белән күреп, ачлык, ялаңгычлыкның ни икәнен татып үскән утлы елларда туган балалар. Шуңа күрә сабыр, нык, түземле алар. Шундыйларның берсе Әгерҗе районының Кырынды авылында яшәп гомер итүче сугыш һәм хезмәт ветераны Менәвәрә апа Яхина. Киләсе елда Менәвәрә апа үзенең 100 яшьлеген билгеләп үтәчәк. Ә тумышы белән ул Әгерҗе районы Сукман авылыннан. 1921 елның 2 февралендә гаиләдә 6нчы бала булып дөньяга килә. 1936 елда Казан педагогия техникумына укырга керә. Ә 1939 елны аны тәмамлап, Әтнә районына укытучы булып кайта. 1942 елның 15 маенда 21 яшьлек Менәвәрә үз теләге белән фронтка китә. Ржев шәһәрендә шоферлар курсын тәмамлаган кызга сугышчыларга корал, азык-төлек ташырга туры килә. Каты бәрелешләр вакытында яраланып, контузия ала һәм Хабаровскига озатыла. Хәер, үткәннәрне исенә төшерә Менәвәрә апа сүзне үзе дәвам итте. Hocam selam 42 yılda Sukuruş'a gittim. Beni aerodroma koydular. Aerodromda şoförlük okudum. Şoförlük yürüyen vakitte bomba galaktım. Beni polis olup Siberge yürüyenler. Ondan ben Khabarovski'de dolanganımdır. Ondan sonra komisyada yaraklı toplar. Beni şurada kaldırganlar. Başta ben komandır atölye buldum bende. Sonradan Japonya'yla soğuşu için lider, şesten, solatan ziberdiler. Japon'da soğuşu bitkenin sonunda soğuşlar bitti. Bizden de işe kalkanlarını ziberdiler. Oğullarga. 1945 елны гвардия сержанты дәрәҗәсендә Менәвәрә апа Кырынды авылына кайта. Хәрби хезмәттәге батырлыклары өчен ул 2нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены, Германия, Япония өчен медальләре белән бүләкләнә. Сугыштан соң исә аның 40 елга сузылган педагогик эшчәнлеге башлана. Әгерҗе районында күп еллар башлангыч сыйныф укытучысы, директор булып эшли. Эшләгән дәверендә районның Әрем, Хорключ авылларында мәктәп салдыра һәм лаеклы ялга чыкканчы Кырынды мәктәбендә белем бирә. Soğuş vakitinde 4'te bitirgen bağlar, okuyamayanlar şirke gidip onları okuduğum için mektep saldırdım. Şunca oldu. 7 yıllık mektep saldırdım. Şunu işledim. Beni küçürdüler Kırındı'da 2 klas çıkardım. Boşlangıç klas. Oradan pensiye vakitım, pensiyeye çıktım. İptaşım Ömer'e vakitinde öldü. Bana 3 bala kaldırdı. Şularını koramıştırdım. Okuttum. Әйе, ире Суббу хабы белән алар 15 ел гына яшәп калалар. Ире урман хуҗалыгы өлкәсендә эшли, 3 малай тәрбияләп үстерәләр. Әни безне эш белән тәрбияләде. Үзе дә бик төгәл, гадел булды. Бездән дә шуны таләп итте ди уллары. Шул бәләкәйләрне ул безне эшкә өйрәтеп, безнең һәрберебезнең үзенең вазифа бар. Син соус җыйсың, син изан җыйсың, беребез анда су ташый, ошакта мишкә ягышы, мишкә ягылар. Ну бәләкәйләр эшкә өйрәтә инде безне. Анкега бик нукрак рәхмәтле. Шул безне тәрбияләп үстергән өчен. Ана 2 елга 100 яшь була әйбәтләп кенә уздырырга. Мин бу йортка 39 ел элек килен булып төштем. Biz әнигә шул хәтле рәхмәтле, шундый малайлар үстергәне өчен. Малайлары эшчән булды, үзе безгә бик булышты. Бүгенге көндә Менәвәрә апа барлык балалары, оныклары тәрбиясендә кадер хөрмәттә яши.
Шушы яшемдә дә үз аягымда йөри алуыма сөенеп туя алмыйм ди ул. Инде ничә ел рәттән Казанга бийек җиңү бәйрәме уңаеннан уздырыла торган тантанага баруына да шатланып туя алмый. Алдагы җиңү бәйрәмнәрен дә күрергә насыйп булсын иде әле. Сынаган аларны бу дөнья, ләкин сындырмаган, сыгылдырмаган. Кайткан юлда да Менәүрә апа сөйләгәннәрне уйлап кайттым. Без бәхетле чорда яшибез. Һәрберебезгә дә алга таба тыныч, матур тормышта яшәргә насыйп булсын иде. Чулпан Амири, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Әгерҗе районы.